Корга бит касынан сон, язгы бейремлерге бейле, тағын бей узын бір біз бар. Кызганышка коршы, ұ... біз аны бүгін күнде шул кадар рахатланып ұ... тиражлы біз деп айтик. Тиражлы біз деген сөз, ұ... ұ... біз енді татардың бір брендіна эйлендердік ол түшіншені, әлігі бейремнің ит отамасын ол сабан туй. Оның әлбәттә брендка әйләнүнең зур бер плюсы бар. Физика законнарының берсе плюс белән минус һәр вакыт бергә. Һәм аның безнең бер менә шушы традицияларыбызның унификацияләнүендә дип әйтегендә, калыплашуында, аның календар ялы болуыннан бигрәк иҗтимагый сәяси иштәлек ола баруы бар. Ул безне бер кадәр борчый, ләкин ничек кенә Сабантуй татарның осы бәйрәмнәренең берсе бүген көндә исәпләнә. Сабантуй үткәрмәгән инде булса, татар социумы окуяды 20 татар берәр э-э климатик шартта итегәндә Колумбия Латин Америкасын Колумбия дәүләтендә яшип ята 15-16 татар да үзләренең менә шушы бүтенләй безгә күзән климатка хас булмаган җирдә дә саванту үткәрәп яталар әйте Австралияларда безнең савантуыбыз Австралия континентында ой э-э августта яки декабрь айында савантулар үткәрелә э мне без алда әйткән календар системаганың бөтенле менәсебети юк бу савантуларның э осал савантуы безнең дотарлар яшәгән менә шушы климатик шартнарда үткәрелгән савантуыны аңларга тиләсәк ошоктай Аңлашыла торған, һәм шул вакытта бер кадәр климатик системага утыртылган, әлбәттә беренче чиратта, э, календар аңга утыртылган бәйрәмнәрбезнең берсе. Без аларны әгәр дә инде бүген көндә карасак, традицион карасак, язгы бәйрәмнәр системасында карабыз, ни өчен дигән вакытта, э, 31-нче 1931-нче 20-нче гасырның 31-нче елларына кадәр ул язгы чәчүгә кадәр үткәрелгән бәйрәм. Аносо индел сәвет идеологиясе аша бинцилекле аларда бик сәнәтте технологлар, идеология тутучылар, әйтек менә Нәүруздәбез, наҡшбандия тариҡатының мөнәсәбәтле улсулайыҡ ислам динен тутуның идеологиясын тутуның бер механизмы Нәүруз әйлендрилеп, бүтүнә башка климаттык шартларга бул көшерілгән кибек үк, сабантуйда бер мотәүҙе 1-1-1-нче йылда идеологик байрамыға әйләнә дә һәм ул бүтүнләй башка функциялар һәм бөтенләй башка календар вакытка бәйле үткәрелә башлай. Моны шулай аңларга кирәк. Димәк, традицион сабантуй 20 гасырның 30-нчы елларына кадәр ул язгы бәйрәм, чәшүгә кадәрге бәйрәм. Әгәр дә сабантуйны без календарга мөнәсәбәт бәйләп утырта башлыйбыз икән бүгенге сабантуйны, без анда календарга бәйле бик аз гына күрербез. Һәм без мифологик системага утыртылган бик аз күрербез. Һәм инде аны без күбрәк э-э иҗтимагый беремнәр системасына бугын көндәге сабантуй иҗтимагый беремнәр системасына киреп барган беремнәрнең берсе барганла то ул уже киреп беткән дисек тә була. Э-э шул ки андача шундый системасы Казан арты татарларында гына сақланып калган. Ул сақланғанның асылы, сақлануның асыл белгесе э-э бер нәҗийе

Ул бүлешу менә әлеге дә бүгенге көндә капиталистик системага утыртылган буржуаз мөнәсәбәтләр формалашканнан соң утыртылган менә шушы өстәмә кыйммәт экономика теге дәүләт белән идәрә итүнең кешеләр белән идәрә итүнең бер шундый экономик идеологиясы дип дип ә халык акылында өстәмә кыйммәт ул ну куркыныч берсе Қалықта сені ортагын жетиштарига теш тугылсин. Сені бітіннер сан табиғаттан куб мене оласын, теш дэнигна оласын да, онсын да ортақлашасын. Булішкен іш рақтағына, бір-бірінгда болғанда, синнэ болғанд көршінда бұлмейкен, бұ гармони тугыл, бұ дез гармони. Лякен дез гармони нан үшін жазаны кім бере? Тангири бере. Ул бергили. Ул бергили а Иш карту, эшкәнең җирене урлык салу, аның вакытында тышубыз, тышутыбыз синдән тормый. Тәнгрәдән тара. Тенғрі. Ә тәнгрәнең сиңа яхшы мөнәсәбәт тә булга. Сенең менә бу кагыйдәләрне төтүп итәребез. Сәматтән дә менә шушы бар. Бөлешәбез. Мин үземнән нәрсәдер бирем бүләккә. Ләкин бушракта инде урлык тугел. Бушракта синең материал дип әйтигәндә җиткерткән синдә булган нәрсәдер тостымал, сүлгі, күлмәк, һәм башка күндөлік еше кирәк керек болған. ортығы ту дә болғанны, нәкен шылық вақыда таң біг үзін шариклі қоғи дә бәр. Бу социумға, мәсэл, аминан, минім оулым, бу социумға йоңа хабилядан, орудан, ғайладан, нэсилдан түшкен келін. Оны социумнығы итух, Бизнең халықта ғажап, кызыклы бір ғибара бар. Күл булмышы, гөл булмый дип, гөл булып булмый дигән хатын-кызларга мөрәсибәтте. Хатын килен булу, киленнән гайлә анасы булу, гайлә анасы булудан гайләнең асыл хатыны дип әби булу, төр каршыгы булу. Төр кешесе булу процесларын Тәбмид итүшенин, тәбмид итүшенин бүт тәнисен күрсәтәп торган бергәгәрә ул кил булмача гөл булмый. Күл буларга дип килгән, күл буларга тиешле башка руның келине минаның күл булу процесслары башланып гына кетті. Олда да бүлешергә тиеш. Биләсең ә нәрсә белән тугел? иң зотлы бер нәсе белән. Һәм иң зотлы бер нә кимгә? шушы система бу бер Шушу бірнэ жиу, да юмурка жиу бар. Қорға быткасында да юмурка жиу біз, мандадар. Орлыкны шешесі бар. Юмурка бітін дүнио халықлара аңында макро-космның микрысы. бар була. Анда бітін нерсэнің регламентациясы бар. Бітін нәрсе жылагына керек. Жылы булды ма шуннан, бітін эйбір келеде шыга. Дүнио да шундый жир шарыда шундай, галәм шундай, ул макро система. Менә шуны макроны микрога әйләндерү, шуны җирнең көчен арттыру өчен, аталандыру өчен. Менә бу Сабантуйда гаҗәп кызыклы бер нәҗә системасы бар безнең тарафтан язып алынган искиткеч дигән бер йола бар, Сабантуй йоласының кысасында ул гаҗәп кызыклы нукрат татарларында гына сакланып калган бу мөмкиндә. Ныҡрат татарлар дейtäбез, без биякка буенда яшәүче татарларны. Менә шушы ҡырат татарларында сүрен юласы бар. Сүрен юласында без عَҗәб ҡызыҡлы сүрен сабантуй алды ялаларның берсе бүгенге көндә ул ҡорғоб утҡасында Өсмирләр тугел. Менә Өсмир белән балалыҡ белән Өсмир арасында булған ир балалар йийеп йөрәләр ырҙыҡны. Әмәндә, сүрендә репродуктив функциясы инде булган, ягъни ул шин мәгънәсендә ир булырга әзер физик үзенең э белән әзер ягитләр, рекрутлар яшендәге ягитләр аны рекрутлар диләр. Алар иден-иге кириб бер нәҗи алар. Тиләсә кем җимый? Һәм гаҗап кызыклы, Мені бик көпілер аптырайлар, ә, не үшін Савантуйның мейданында құлға, әм Савантуйда бір жиу процесында құлға. Бір не жиу процесында құлға, егітлер қолында. Әм алар ұл құлғаны гіл жерге бәріп-бәріп Ул Ол нәрсе деген сөз. Қорға бұтқасында яңағыны нәфис қызбала жер. Ол әзір. Савантуйда қызбаланы аталандыру. Яғни жеріні аталандыру. Нәрсе белән инде Европа халыклары традицияларын барысында булган фалос символы. Менә бу кулганы гилгил җиргә тидирип алу һәм ул дигитләр кулы белән җиргә тидирип алу. Һәм шул вакытта мәсәлән сүрән юласында онда гаҗәп кызыклы бүтән дигитләрнең аякларында киез итик. Киез юн ул тиге дөньяны, бу дөньяны тиге дөнья затларыннан чистарта. Гон ман біздэ келін нивіз, тіклі ояғын білян дибіз, хэм юнға бастырабыз. Нейд юнға? Я ол койтарылған іши юнну болған койры тун, яғни тунның юнға бастырабыз, гейсі, мэндерге бастырабыз, қыш юнға. Мэнэ бу ши старту магийсі. Жирне ягитлер оталандыралар параллельно узларының ояқларындағы кейсетік білен шестарталы.